Исәнмесез, тамашачыларыбыз. Бүген моң сандыгы сәхифәсендә әле моңарча сөйләнелмәгән кыллы музыка уен коралы. Миннән табышмак. Озын агач егылды, башы минем кулымда. Сайыскан сайрыйдыр, чәче минем кулымда. Бу скрипка исемле уен коралы. Скрипка татарлар арасында киң таралган уен коралы. Элек скрипканы татарчалаштырып скрипкә яки скрипкә дип атаганнар, ә борынгырак уен коралларын кәмәнчә дип мәсәлән атап йөрткәннәр. Тарихына кагылсак, тарихы бик борынгы дәверләргә килеп тоташа һәм катлаулы. Мәсәлән, 20нче гасыр башында скрипканы иң башына түгел, гадәттәгечә, тез башына куеп уйный торган булганнар. Бу нәрсәне дәлилли, нәрсәне аңлата? Димәк, элекке вакытларда тезгә куеп, кылкубыз кебек уен коралларында уйный торган булганнар. Димәк, безнең традициялар борынгы төрки татар традицияларыннан килә. Заманча скрипка безгә скрипка формасы буларак, уен коралы буларак безгә Европадан килгән. Димәк, үзенчәлекле бер синтез. Һәм инде менә шушы синтез безнең борынгы кылкубызны этеп чыгара, аның урынына заман скрипкасы килә. Бүгенге заман скрипкасы форма буенча, безнең әле күпмедер вакытта элекке традициялар сакланган була. Хәзер инде безнең музыкантлар классик, кирәк академик стильдә уйныйлар. Нәрсәдән ясаганнар соң элек скрипка музыка уен коралларын? Элек музыкантлар, скрипкачылар дип әйтик, алар уен коралларын үзләре ясый торган булганнар. Чыршы, нарат агачыннан, алмагачтан, хәтта миләш агачыннан ясый торган булганнар. Уйнау стиленә килгәндә, безнең татар халык музыкасын күп тавышлы булмаганга күрә, безнең скрипкачылар музыкантның артыннан ияреп бару белән генә шикләнгән. Ләкин шул ук вакытта әйтергә кирәк, безнең скрипкачылар искиткеч моңлы итеп, искиткеч төрле орнаментлар, төрле бормалар кертеп уйный торган булганнар. Шуңа күрә скрипка уйнавы татар музыкасына искиткеч шундый бай матурлык кертә торган булган. Менә мисал итеп кенә китерик, безнең музыкантыбыз, мәшһүр музыкантыбыз, композиторыбыз Заһид Хәбибуллин. Аның уйнавы бер музыкантка да охшамаган. Аның борынгы традициясе белән бүгенге академик традициясе берләшкән. Бүгенге көндә дә андый музыкантлар бар. Академик традиция белән безнең ниндидер татар бормаларын кертеп уйный торган музыкантлар бар. Аның берсе Динә Закирова. Динә Закирова белән Илнар Сафин бүген бездә кунакта. Һәм алар безгә безнең татар музыкасын, татар көйләрен җиткерерләр. Динә, Илнар, рәхим итегез.
Сезгә ошадымы? Миңа бик тә ошады. Халык авыз иҗатында шундый юллар бар. Скрипка искергән саен яхшырыр, музыкант уйнаган саен остарыр. Әйе, чыннан да безнең искиткеч оста, талантлы музыкантларыбыз күп. Сез аңа ышандыгыз. Кызганыч, безнең борынгы скрипкада уйнау традициялары кулланылыштан төшеп калган. Инде алар юк диярлек. Ләкин шулай да безнең хәзер үзебезнең яңа уйнау традициялар, бормалы, матур итеп татарча уйнау традициялар. Бу традицияларны югалтмыйк, саклыйк, барлыйк, киләсе буынга тапшырыйк. Киләсе очрашларга кадәр.